Телеши районының Баландыш авылында гомер итүче Миннегали ага Сафинны туган төбәгенең легендасы дияргә дә мөмкиндер. Ул Татарстанның атказанган механизаторы, кырда да, көрәш мәйданында да һәр вакыт батырларның батыры булган. Хәзер инде аның үзе хөрмәтенә авылда көрәш бәйгесе үткәрелә. Чирәм җирләре тургызуда да катнашкан Миннегали абый. Аның турында хәтта уңганлыгын тасвирлап «Комбайн җыры» дигән китапта иҗат ителгән. Бу китаптың авторы язучы Рашат Низами. Минем тарихны сөйли башласаң, сүз дә җитми, көн дә җитми. 85 яшен тутырган хезмәт кызыл байрагы һәм Ленин ордены кавалеры Миннегали Сафин түкми-чәчми вакыйгаларга бай тормышын бәян итәргә әзер. Тыңлаучы гына булсын. Теләче районының Баландыш авылында гомер итүче данлыклы механизатор Сафинны төшерергә кайткач, көнен, елын хәтерләп, язмышына язылган хатирәләрне барлады ул. 15 яшым тулганчы үз көнемне үзем күрә башладым. Кешеләрдән кызыксынып, ремесленное училище киемнәрен Казандагы 7-нче ремесленное училище Тукай урамы, 7-нче ремесленное училище. Лан шунда иптәш кайтадыр ие. Менә шул кызыксындырды да ремесленное училищега дип абыйсы белән генә торган шыр ятим Кашапов Усман дигән кеше белән чыгып качтык Баландыштан. Теләчедән Казанга юл тота алар. Әмма зур максат куйган малайларга калада бәхет елмаймый, һәм алар Кукмарага кайта. Биредә киез итек фабрикасында эшли башлыйлар. Тик бу әле алы юлның башы гына була. Горький өлкәсе Ардатовский район, город Ардатовка механизаторлар курсына укырга барырга насип булды. Механизаторлар курсын Горький өлкәсендә бер нәрсә белмәгән русчан белән русчалатып бер еллык курсны бетергән насип булды. Аннан соң китәргә насип булды, мобилизация иттем Селина, поднятие селенных и залежных земельгә, Казахстанга. Казахстан якларына барып элеккәч тә тырыш татар егетен җибәрәселәре килми. Йортта, тракторда, машинада вакыт итәләр аңа. Бик авыр хезмәтләр куйдым, 4 ел насип булды. Шунда эшләргә. Мине кайтармыйлар ие. Казахстаннан. Нәрсәләр генә обещать итмәделәр. Гомер абыемның монда шуларга Гомер абыем миннән өлкән абый. 4 кенә яшькә өлкән. Шуның хаты мине туган туфрагыма кайтыра насип кылды. Саны китсәң орден медаль, рәхмәт хатларының иге-чиге юк Миннегали абыйда. Тик намуслы механизатор бу бүләкләр өчен генә эшләми. Казахстанда ук медаль бердиләр. Аны мен бер казак яратып алган да теге медальне. Алган казакны да үзе итәйне казак, олы яшьтәге казак. Ал медальне миңа кирәк түгел медаль дидем дә Казахстаннан медальсыз кайтып киттем. Казахстаннан поднятие селенных залежных земель дигән медаль 50 ел узгач миңа Казахстан поднятие селенных залежных земель медале килде. Бүген районда якын тирә җирләрдә Миннегали Сафинны белмәгән кеше юктыр. Аның хөрмәтенә инде менә ничәнче ел авылда көрәш бәйгесе дә үткәрелеп килә икән. Баксаң, илне гизеп йөргән арада данлыклы механизатор бил алышырга да өлгергән. Яшьлектә көрәшкән елларымны әти күреп алганда, әти көрәшне яратмыйдыр ие. Әти инде Мөхәммәд Багысым дигән кеше. Шул күреп алганда, минем көрәшкән инде яшь вакытымда. Ай, улым ташла син ул гадәтне, аңар последнияңны бирәсең татарча көрәшкә диде. Мин аннан сонда ташламадым аны. Шуның актысы белән көрәшәсең дигән сүз инде. Менә шуңа күрә көрәшне ташладым мин үзем. Үзе әйтмешли 15 яшендә авылдан чыгып качса да, кире әйләнеп кайтып, эшендә яхшы нәтиҗәләр күрсәтеп, бүген матур, бәхетле картлык кичерә Миннегали Сафин.